кишилер үчүн бир кумашолуклар да куйдурулмай, биз алар менен бирликте глава тарафынан да Шушу районунун жерлерин карап, эмне жер керек тәкъдим итәргә тырышабыз, бирергә тырышабыз тиз арада, чтобы ул үзенең эшен башлап, үзенең эшләрен эшләсен. Шулай ук бүгенге көндә инде безнең район советы сессиясына да әзерләнә. Нестационарный торговый объектлар кирдән безнең Россия күләмендә кирип китә инде 90-нчы елларда активно алар булсалар. Но бүген инде без аларга единый таләп куябыз, единый стандарт белән алар бер төрле образецтан базар кырында да без где-то примерно 8 нестационарный торговый объект булдырырга планлаштырабыз. Калган квартирларда да без инде схемасын разработкада кайда нинди жерге куярга тиеш булачакбыз. Бу нестационарный торговый объектлар алар инде где-то 2-3 размердан башлап, белекерекләр олараклары 4/6 инде. Это объекты движимое имущество булып тора, фундамент белән түгел, передвижное, имущество булып тора. Миндерле үзегезнең эшегезне башлап җибәрәсез икән, магазин, общепитма, можете обращаться, без инде рассмотрим заявление. Съемный комплекс, детальная планировка, генпланның эшләнә, яңа комплексның 75 лет победы, җиңүнең 75 еллыгына, и анда инде без карап үттек. Где-то 100-дән артык жер участоклар, 100-9 жер участогы әзерләнә, күп гаиләле 3 баладан күбрәк булган гаиләләргә бирелгән. Ал инде безнең где-то 2 ай эчендә әзерләнеп бетеп, кирдән бу процедураны башларбыз дип ышанып калабыз. Бу закон нигезендә бирү срогы 1 елга кадәр срок эчендә бирелергә тиеш. Ал җирлекләрне заявление яза икән, без бирергә тиешбез ул җирне шул ал җирлегендә и ал башлыгы белән шул кеше белән бергәләп конкретно под каждым человеком, можно сказать, жирно оформлять, или что выморочное имущество иски и хаталарны чистартып, аларны дөрестеп оформлять беребез, или дополнительный яңа участоклар, шәрлекләр формировать. Но без стараемся, что уже булган участокларны дөрестеп оформлять итәргә, шуларны бирергә, чөнки если без яңа участоклар формировать итәбез икән, анда инфраструктура дигән вопрос килеп туа, күп гаиләле семьяга инде газы, суын тартырга тагын авырлыклар инде, аны тагын көтәргә кирәк, аны тагын вопрослары бик күп. Авыл эченнән булса, ул уңайлырак.